إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең иге-чиге булмаган сый-хөрмәтләрендә, киң-киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең-мең шөкерләребез, мактау һәм олуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһның рәхмәте булып килгән сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан догаларыбыз, Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәркайсыгызны тәкъвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгаләгә тәкъва булыгыз. Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен тиешенчә үтәп, аның харамнарыннан тыела күрегез. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтте: "Я әйюһәлләзина амануттакуллаһа хакка тукатих ва ла тамутунна илля ва антум муслимун". Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тәкъва булыгыз һәм үзегезнең мөселманлыгыгызны төзәтмәгән хәлдә, мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хозурына кайтудан сакланыгыз, диде. Азиз кардәшләрем, Аллаһы Тәгаләнең безгә билгеле булган 99 исем сыйфатларының берсе Әс-Сәлам. Ягъни сәлам. Ул да булса кимчелекләрдән пак дигәнне аңлата. Аллаһы Тәгаләнең исем сыйфатларында да, Аллаһы Тәгаләнең кылган эшләрендә дә, аның хөкемнәрендә дә һичбер кимчелек булырга мөмкин түгел. Шуңа күрә Аллаһ Әс-Сәлам исемледер. Һәм шулай ук, җәмәгать, Әс-Сәлам сүзе Аллаһы Тәгалә кешелекне юктан бар кылганнан соң, менә шушы кешеләр бер-берсе белән очрашканда да, аерылышканда да, алар Аллаһының шушы бөек исемен искә алып, бер-берсенә сәлам бирергә тиеш булдылар. Һәм менә бу Әссәләмү алейкум дип бер иман иясенең икенче иман иясен күрешүе, Вә алейкумуссәлам дип аңа җавап бирүе, бу атабыз Адәмнән башланган хәерле гамәл булып тора. Имам Бухари һәм имам Муслим җыентыкларында килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткән, Аллаһ Тәгалә Адәмне юктан бар кылды һәм аның буен 60 терсәк итте, ди. Аның буе 60 локтей иде. Әгәр дә инде безнең кечкенә генә терсәкләребезне алсак та, ул инде аның буе 20-30 метр тирәсе булды. Һәм соңыннан ул атабыз Адәмгә бар һәм фәрештәләргә сәлам бир, аларның сиңа булган сәламен тыңла, диде. Бу синең сәламең булыр һәм синең нәселеңнең сәламе булыр, диде. Ягъни дөнья беткәнче синең нәселеңнең сәламе шул булыр, диде. Шуңа күрә бар сәлам бир, диде, аларныкын тыңла, диде. Һәм атабыз Адәм фәрештәләргә килеп, Әссәләмү алейкум дип әйтте. Фәрештәләр аңа җавап итеп, Әссәләмү алейкә вә рахматуллаһ дип кайтардылар һәм аның сәламенә вә рахматуллаһ дип өстәделәр, диде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Менә шушы хәдистән аңлашылганча, җир өстенә беренче кеше аяк басканнан алып бүгенге көнгә кадәр кешелекнең сәламе, иман ияләренең бер-берсенә биргән сәламнәре, пәйгамбәрләрнең бер-берсенә биргән сәламнәре, пәйгамбәрләрнең фәрештәләргә биргән, фәрештәләрнең пәйгамбәрләргә биргән сәламе без сезнең белән белгән әссәләмү галәйкүмдер, азиз кардәшләрем. Һәм әссәләмү алейкум аның нигезендә Аллаһның әссәләм дигән исеме ята. Һәм аның мәгънәсе ул да булса иминлек дигән сүз. Иминлек, безопасность дигән сүз. Шуңа күрә бер мөселман икенче мөселманны күргәч, ул аңа привет дими. Ул аңа дога кыла. Нәрсә дип? Әссәләмү алейкум дип. Ягъни сиңа Аллаһның сәламе иңсен. Сиңа Аллаһның сәламе килсен дип, ул аңа дога кыла. Һәм анысы да җавап итеп, Ва алейкумуссалам дип, аның үзенә дога белән җавап бирә. Карагыз, мөселманның һәрбер эшендә зикер, Аллаһның исемен зикер итү. Һәм җәмәгать менә бу мөселманнарның үзара күрешкәч бер-берсенә сәлам бирүләре ул мөселманның мөселман каршындагы хакы булып тора. Имам Муслим риваятында килә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Бер мөминнең икенче мөмин каршында алты хакы бар диде. Һәм шул алты хактан беренче булып сәлә аны күрсә сәлам бирә диде. Шуңа күрә мөселман мөселманны күрә икән, атабыз Адәм биргән сәлам белән алар бер-берсен сәламләргә тиешләрдер. Шулай ук җәмәгать исламда бер-береңә сәлам бирү ул иң саваплы, иң хәерле гамәлләрнең берсе булып тора. Гамәл ул. Менә син барып ниндидер изге эш эшләгән кебек, кемгәдер сәлам бирүең ул изге гамәл дип языла. Хәтта изге гамәл генә түгел, иң хәерле гамәлләрнең берсе булып тора. Имам Бухари, Муслим риваятында килә, бер кеше сөекле пәйгамбәребезгә килеп, "Я Расулаллаһ, ислам динендә иң хәерле эш кайсысы?" диде. Иң хәерле, иң саваплы, иң кирәкле эш. Пәйгамбәребез галәйһиссалату вассалам әйтте, кешеләрне ашат диде. Чөнки ничек кенә заманалар үзгәрмәсен, җәмәгать кешенең ашыйсы килә. Ашамыйча яшәп булмый. Ашамыйча, әгәр дә кешенең корсагы буш икән, аңа вагыз сөйләп булмый. Аңа эш кушып булмый, кешене ашатырга кирәк. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Кешеләрне ашатыгыз диде һәм кешеләргә сәлам бирегез. Белсәгез дә, белмәсәгез дә диде. Син ул кешене беләсеңме, белмисең, кем малай ул, кем баласы ул, аерма юк. Белгәненә дә, белмәгәненә дә сәлам бирегез дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәсихәт кылды һәм иң изге исламда гамәлләрнең берсе шушы диде. Һәм беләбез җәмәгать, исламда сәламнең өч дәрәҗәсе бар. Без аны өч төрле итеп әйтә алабыз, һәрберсенә әҗер савап аерым килә. Әгәр дә без әссәлә сахих хәдистә килгәнчә бер-беребезгә әссәламу алейкум дип чикләнсәк, безгә фәрештә 10 савап яза. Менә сәлам бирдең, фәрештә яза. Бу 10 изге гамәл кылды, 10 савап. Әгәр дә без Аллаһның сәламенә теләп, әле рәхмәте дә иңсен дип, ва рахматуллаһ дип өстәсәк, безгә 100% надбавка тагын. 10 урынына 20 савап языла. Әгәр дә без сөекле пәйгамбәребез өйрәткән сәламне тутырып әйтсәк, ва рахматуллаһи ва баракатуху дип, димәк, безгә 30 савап языла. Уннан башлап, димәк, 30-га кадәр безгә савап языла. Шуңа күрә мөселман кешесе, әлбәттә, тырышырга тиеш сәламне арттырырга. Ләкин кайтарганда сиңа сәлам биргәннән яки шул ук күләмдә кайтарырга кирәк, яки инде арттырырга кирәк. Моны Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтте, Ниса сүрәсе 86 аят. Ва иза хуйитум би тахиятин фахайю би ахсана минха ау руддуха диде. Әгәр дә сезгә, әгәр дә сезгә кемдер сәлам бирә икән, сез ул сәламне кайтарыгыз күбрәк итеп ди. Шуңа күрә сиңа әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһ дип әйтсә, вә галәйкүмуссәлам дип кенә әйтү дөрес түгел. Вә галәйкүмуссәлам кимендә вә рахматуллаһ дип өстәргә кирәк. Әгәр дә кемдер сиңа әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә баракатуһ дип әйтсә, син дә аңа тутырып кайтарырга тиеш. Чөнки Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Яки шуның мисалында, Яки күбәйтеп кайтарыгыз, диде. Менә шулай иттереп, җәмәгать, Аллаһның исеме белән без, мөселманнар, бер-беребезне сәламлибез һәм кайвакыт менә безнең бердәмлегебезне, татулыгыбызны ныгытыр өчен, саклар өчен, җәмәгать, менә шушы кечкенә генә сәлам җитми. Исәнләшә белү җитми. Ул бит хәтта синең мөселман булмаган күршең белән здравствуйте дип китсәң дә, Ну инде привет дип әйтсәң дә инде, добрый день дип әйтсәң дә, аның җәмәгать күңеле була. Һәм аның сиңа булган нәрсә? Дуслыгы, җылы хисләре арта. Шуңа күрә ул Аллаһы Тәгалә биргән шундый бер көч ул, шундый бер ысул, дару ул, ул араларны төзәтә. Ул дошманлыкны киметә, бетерә һәм мәхәббәтне арттыра. Шуңа күрә пәйгамбәребез Саллаллаһу алейһи вә сәлләм нәрсә диде? Берегез дә иман китермичә җәннәткә кермәссез, диде. Шулай бит? Һәм берегез дә иман китермәссез, бер-берегезне яратмыйча, диде. Бер-берегезне яратырга өйрән, пока вы не научитесь любить друг друга, вы не сможете быть мусульманами, диде. И вы не сможете друг, а, и указать ли мне вам на благое дело, которое научит вас любить друг друга, диде. Распространяйте приветствие. Приветствуйте друг друга, диде. Шуңа күрә кайвакыт җәмәгать исәнләшү генә ул кешеләрне дуслаштыра. Кешеләрне берләштерә. Хәтта ул мөселманнар арасында гына түгел, тагын бер әйтәм. Без мөселманнарны башкалар белән дә ул дустанә яшәргә, менә кичә безнең День народного единства, әле күбегез белмәс идегез дә, ял бирмәсәләр. Кемдер сорады бит инде, хатын, нигә эшкә бармыйм мин дип, шулай бит. Шуңа күрә без сөйләшәбез, надо дружить, надо вместе дибез, безгә кирәк конкрет эшләр эшләргә. Безгә теге широкий лозунглар белән генә булмый. Әйе, все мы знаем, что нам надо дружить. Ләкин җитеп бетми кайвакыт дружба. Ә дружба нәрсә? Менә пәйгамбәребез әйтте. Бар да исәнләш диде. Синең дружбаң башланыр диде. Шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, сөекле пәйгамбәребез безгә конкрет лозунгларда конкрет эшләр бирә. Исәнләшергә өйрән ди, дуслыгыгыз артыр диде. Арагызда сәлам тарата. Әле тагын шундый хикмәтле хәдис бар. Бу хәдис Имам Ахмад Бәйхакый риваятендә килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, сәламне таратыгыз ди, сәламәт булырсыз ди. Сәлам таратсагыз, сәламәт булырсыз ди. Карагыз, ничек сәламәт булырга? Коронавирустанмы, нидәнме? Беренче чиратта рухи, рухи авырулардан. Ягъни үзара сәлам таратсагыз, сәламәт булырсыз дошманлыктан, үзара низаклардан, көнчелектән. Кайвакыт синең күршең синең белән шундый матур итеп күрешеп, матур итеп ярдәмләшеп яшәсә, җәмәгать, синнән яхшырак машина алса да бик көнләшмисең. Ни өчен? Чөнки ул ул шундый тәрбияле. Аның шул сине елмаеп исәнләшү, ягъни карагыз, исәнләшү хәтта безне көнчелектән дә бераз гына э, прививка булып тора, вакцинация булып тора. Әйе. Шуңа күрә пәйгамбәр саллаллаһу нәрсә диде? Сәламләшегез, сәламәт булырсыз диде. Чөнки сәламәтлек сүзе татардагы ул здоровье дип әйтелә, ул килә сихәтлек бар, сихха, менә ул сәламәтлек. Ә сәламәтлек, сәламәт булу, авырулардан сәламәт булу дигән сүз. Авырулардан имин булыр дигән сүз. Шуңа күрә сәламәт булырсыз низаклардан, фетнәләрдән, көнчелекләрдән, дошманлыклардан дип пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм безне өйрәтте. Һәм әлбәттә, җәмәгать, мөселман кешесе, әгәр дә ике мөселман күрешә икән, тырышырга кирәк сәламне беренче бирергә. Беренче бирегә. Ни өчен? Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән сорагач бер сәхабә, Я Расулалла, ике мөселман күрешкәч, кайсысы сәламне беренче бирә дигәч, Аллаһка якынрагы беренче бирә диде. Кайсысы Аллаһка якынрак, ансы тизрәк сәлам бирә диде. Шуңа күрә пускай подойдет. Пускай мне сәлам даст, потом я ему верну. Алай түгел. Беренче сәлам бир. Тырыш беренчерәк бирергә. Бәлки әдәп ягыннан ул беренче тиештер. Яшь малай, ә син бабай. Ләкин Аллаһка якынрак буласың килсә, бабай булсаң да, тизрәк сәлам бир. Бәлки сез зур җәмәгатьтә утырасыздыр. Әдәп буенча кечкенә җәмәгать зур җәмәгатьне сәламли. Ләкин якынрак буласың килсә, тизрәк сәламне бир. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм Аллаһка якынрагы сәламне тизрәк беренче булып бирә дип әйтте. Шуңа күрә җәмәгать сәламдә мөселман җитез булырга тиеш. Һәм инде аның тәртибенә килгәндә, мөхтәрәм җәмәгать, менә ислам куйган сәламнең сәламләүнең тәртибе, сөбханалла, ул менә безне чыннан да сәламәтлек ул. Бик күп әйберләрдән бездән сәламәт кыла. Карагыз. Имам э, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм нәрсә диде? Нәрсәдәдер утырып барган җәяүлегә сәламне беренче бирсен дигән. Ни өчен шулай? Менә ике җәяүле, җәяүле дигән сүз тот, кто пешком идет дигән сүз. Тот, кто на чем-то едет, пускай первым приветствует того, кто пешком идет. Ни өчен шулай? Менә ике җәяүлегә бер-берсе белән күрешеп исәнләшү проблема түгел. Но как только ике җәяүленең берсе кереп утыра машинага, әле ул бер 2 миллионнан кыйбатрак та булса, аңа шул хәтлек авыр теге җәяүлене күрергә беренчедән. Ул җәяүлене күрми башлый. Икенчедән, күрсә дәген, яра ул мине күрми инде, все нормально дип, тизрәк китергә тырыша. Ягъни тәкәбберлек барлыкка килә. Шуңа күрә син Мерседеста барсаң да, анда ниндидер тагын да кыйбатлырак әйберләргә утырсаң да, кем эзләргә тиеш? Кемне? Җәяүлеме? Машинада барганным, әллә машинада баручы җәяүленеме? Машинада баручы эзләргә тиеш, тәкәбберләнмәс өчен. Ул беренчерәк сәлам бирергә тиеш, кычкыртамы, кул күтәрәме? Ә, бу шул булдымыни? Машалла, ва алейкум сәлам дип, җәяүле сиңа кайтарсын, син беренчерәк бир. Беренчерәк бир. Шуңа күрә бездә пешеход беренче карый, бәрмәсеннәр өчен. Ә кем бик карамый, шулай бит водительдә. Шуңа күрә кеше менгән саен, утырган саен тәкәбберләнә. Менә ислам безгә шуны дагын дәвалый, субханалла. Ә җәяүле бирсен беренче булып утыручыны ди. Ни өчен? Чөнки ул керүче кебек, бүлмәгә килеп кергән кебек. Ул утыра скамейкада каядыр, яки басып сөйләшеп торалар, син үтеп барасың. Беренче бир сәламне. Беренче бир. Кечкенә җәмәгать хөрмәт итсен зур җәмәгатьне, диде. Мәсәлән, монда син икәү барасың, тегендә бишәү басып торалар. Сез беренче бирегез. Ә яшь кешеләр сәлам бирсеннәр өлкәннәргә, диде. Ягъни, әгәр дә инде өлкән абый басып тора, бабай басып тора икән, апа монда, алар синнән өлкән, син яшь кеше буларак аларга хөрмәтеңне күрсәт, чөнки чал чәчне хөрмәт итмәгән бездән түгел, диде. Бездән түгел дип әйтте. Шулай, менә шулай иттереп карагыз. Менә бу бер сәлам кебек кенә, ләкин бу шундый дару, бу шундый витамин комплексный монда. Бу безне дәвалый да. Бу безнең җитмәгән җиребезне ныгыта да. Шулай бит, менә Аллаһның хикмәте менә шушы кечкенә генә сәламдә дә. Һәм шулай ук әйтәсем килә, әгәр дә бер кеше килеп җәмәгатькә сәлам бирә икән, җәмәгатьтән кимендә бер кеше кайтарырга тиеш. Чөнки сәламне кайтару вәҗиб. Бер кеше булса да кайтарырга тиеш. Ләкин калганнар кайтарса да, һәркемгә әҗер, савап алырга була. Шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, сәламләшү, әлхәмдүлилләһ, безгә зур нигъмәт булып тора, әҗер, савап җыерга. Һәм исламда Аллаһның рәхмәте күрешкән саен сәлам бирәсең. Менә бездә татарда авыл җирендә бигрәк тә, мәсәлән, биш ир-ат басып тора, берәү килеп, алар белән кул биреп күрешә. Өченчесенә барып җитә дәген, аңа кул бирми. Ә мин синең белән бүген күрештем инде, ди. Игътибар иткәнегез бардыр. С тобой уже мы здоровались, дип болай әйттерә. Исламда күрешкән саен. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, ике мөселман күрешә икән, исәнләшсен, ди. Әгәр араларында агач, таш, койма, Стена, дивар барлыкка килә икән, алар яңадан күрешсәләр, тагын исәнләшсеннәр, ди. Хәтта барасың, мәсәлән, араңнан ниндидер агач аша үтеп китәсең, тагын күрештең, тагын исәнләш. Нигә дога кыласың бит бер-береңә. Шуңа күрә без бүген күрештек инде, күрешеп тормыйк, андый нәрсә юк. Һәм менә чыннан да бездә таралган кул күтәрү, кул бирү, кочаклашу, болар бөтенесе безнең исламда бар. Чөнки ерактан син сәламу алейкум дип әйтсә, ишетмәскә мөмкин, күрмәскә мөмкин. Шуңа күрә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм мәчеткә килеп кергәч, хатын-кызлар аерым җыелалар иде. Ул аларга сәлам бирде һәм кул күтәрде. Шуңа күрә ерактан булганда мөселманга кул күтәрсәң дә була. Ләкин, ләкин машинаңда пипләтәсеңме, кул күтәрәсеңме, сопровождать итергә кирәк сәлам белән. Былай, былай, бөтенесенә кул гына, ул сәлам түгел. Ул сәлам сопровождение, ә сәлам сәлам булып кала. Адәм өйрәткән ассаламу алейкум дип без әйтергә тиеш телебез белән дә. Менә бу әйбер дә бик мөһим булып тора. Кул биреп күрешү беләбез. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Әгәр дә берәрегез кешеләр җыелып торган җиргә килсә, Пәйгамбәребез саллаллаһу ике мөселман күрешеп, бер-берсенең кулларын кысышсалар ди, аларның гөнаһлары кичерелер ди. Яфраклар коелган кебек гөнаһлары коелыр ди. Ләкин монда да сөекле пәйгамбәребезнең әдәбе бар иде. Әдәп бар иде. Нинди? Беренчедән, ул кардәшләр белән күрешкәндә келәшә кебек кыстырып куймый иде кулларын. Кайбер кардәш белән күрешсәң, бераз нитеп куясың шулай. Ярый, минем үземнең дә кул таза инде. Әйе, ләкин зәгыйфрәк куллы булса, авырттыруы бар. Пәйгамбәребез кылычны шулай тотты. Сугыш кырында. Ләкин кардәшләр белән күрешкәндә Әнәс ибн Малик әйтә, ефәк кебек иде кулы ди. Его рука была даже мягче, нежнее, чем шелк ди. Ә кылычны алай тотмады ул. Шуңа күрә кылыч анда, ә монда кардәшләр белән матур итеп күрешә кирәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям кулын әйтәләр, бирсә, беренче алмады ди. Тегенең алганын көтә иде. Күрешсә, артын беренче куймады ди, аның борылганын көтә иде ди. Шуңа күрә пәйгамбәребезнең әдәбе гаҗәеп монда. Гаҗәеп җәмәгать. Һәм беләбез, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бер кайчан да чит хатын-кыз белән кул биреп күрешмәде. Инни ла усафихун ниса диде, мин хатыннар белән кул биреп күрешмим. Шуңа күрә эштәме, по долгу службымы, мин әйтә алмыйм. Кайвакыт исполкомга, администрация, мэриягә керәсең, зам главы берәр хатын-кыз кул бирә башлый. Мин әйтәм, гафу итегез, исламда ярамый хатын-кыз белән күрешергә. Нет, мин хатын-кыз түгел, мин чиновник ди. Әйе. Хоть кем булсагыз да, президент булсагыз да, Аллаһ биргән дәрәҗәдән баш тартмагыз, дип әйтәм. Ни өчен? Чөнки хатын-кыз ул хатын-кыз булып кала. Шуңа күрә чит ирләр белән ир-ат кебек болай торып ярамый күрешергә хатын-кызга. Ә инде үз ире белән, гаиләсе белән, бер туган энесе, абыйсы, әтисе, бабасы, ул туганнар, мәхрәмнәр, алар инде кочаклашып та, кул бирешеп тә күрешә алалар. Шуңа күрә җәмәгать, менә бу бер караганда бу шундый нечкә кебек, шундый гади кебек әйберләр. Ләкин шушы әйберләр, алар безнең җәмгыятьне төзәтә. Алар шушы ташлар арасына раствор кебек керә һәм ташларны ныгыта. Һәм менә шушы әйбер бүген кешеләрнең мөнәсәбәтенә җитми. Гади шушы исәнләшү җитми. Монда бит беркем дә әйтми, бөтен кешегә акча бир дип. Әйе. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә? Акча белән садака белән бөтен кешене ризалаштыра алмассың ди. Малың белән бөтен кешене ризалаштыра алмассың ди, ләкин көләч йөзең белән бөтен кешене ризалаштыра аласың ди. Шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы пәйгамбәребез әйтте, абхалун наси абхалухум фиссалам диде. Кешеләрнең иң сараны сәлам бирергә саранланган диде. Шуңа күрә җәмәгать, өйрәник исәнләшергә. Өйрәник күрешергә. Кайткач балалар белән, балалар кайткач безнең белән, хатын белән, хатын ире белән, өйгә кергәч сәлам бирик, күршеләргә сәлам бирик, кардәшләргә сәлам бирик. Әлхәмдүлилләһ, бу безнең мәхәббәтебезне ныгыта, бу безнең народное единствоны да, әйе, ул ныгыта торган әйбер, менә шушы әйбер безгә кызганычка каршы җитми. Шуңа күрә моны ике хөтбәнең берсендә сөйләсәк тә, минемчә, ул әз ул, җәмәгать. Әз, чөнки безгә бу әйбер җитми. Субханакаллаһумма бихамдик, әшһәду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу иләйк.